Рухны күтәрә торган җырлар, Россия белән горурлану турында шигырьләр. Җиңү паркында бүген бәйрәм мөхите хөкем сөрә. Менә Татарстанның диңгез җыйны вәкилләре митингка үзләренең ансамбле белән килгән. Хамит Абдуллажанов өчен Донбассның Россиягә кушылуы икеләтә шатлык. Мин үзем Донбасста туган кеше. И минем постоянно алар белән связь бар, анда мин белеп торам, нинди хәлләр, ничек булганын. Менә шунда барырга тоже җыенып та йөрим. Менә ничек булып чыгар инде. Теләгем шунда барырга. И потому что без поддерживают. Бүгеннән Украинаның азат ителгән Херсон һәм Запорожье өлкәләре, шулай ук Донецк һәм Луганск халык республикаларында тормышның башкача булачагына ышана ул. Монда килгән һәркем шулай ди. Без референдумны яклыйбыз. Әлеге өлкәдә яшәүчеләр элек-электән СССР составында булдылар. Һәм хәзер дә әгәр дә алар безнең якка керергә телиләр икән, без моңа шат кына. Кешеләр инде менә 14 елдан бирле газап чигәләр, аларга җиңел түгел. Уже 8 ел буе. Алар шуңа күрә референдумга килделәр, үзләренең ниләрен, теләкләрен белдерделәр. И аларның теләкләрен безгә поддерживать кирәк инде. Әлеге өлкәләрнең Россиягә кушылуын мин хуплыйм. Шуңа күрә инде үземнең хезмәттәшләрем белән әлеге митингка килдем. Әлеге җирлекләрнең Россиягә кушылуын белгечләр тарихи гаделлек дип атый. Аның саны да шуны раслый, ул халык ихтияҗы. Халык ихтияҗыннан чыгып корган сәясәт ул иң көчлесе, иң кирәклесе, шуның өчен мин шикләнмим, ул алдагы көндә тагы да күбрәк расланыр дип. Без беренче тапкыр 8 ел менә бу мәсьәләне күтәреп чыктык. Донецк, Луганск государство итәргә һәм аны Россиягә кушарга. Шуның өчен эпохальный эш бу. 8 долгих лет мы ждали этого дня. Бу көнне без озын-узак 8 ел көттек. Анда бит гөнаһсыз балалар да үлә иде. Донецкидагы фәрештәләр аллеясы бомба төшеп, һәлак булган сабыйларның символы. Без моны оныта алмаячакбыз. Ниһаять безнең бер зур гаилә булып кушылуыбызга мин шат. И безгә рәхим итегез. Митингка килгән һәркем Россиягә кушылган җирлекләр белән бергә яңа киләчәк төзәячәкбез дип ышанып әйтә. Россия это гордость моя. Рания Абдрахманова, Рамзил Гарипов, Игорь Романов. Яңа гасыр каналы.